Мин әлеге мәлдә шул радиола эшләп йөрим, телевидениела эшләп йөрим. Башкорт эстрадаһы йондоздарын Димә, кунакка сакырам. О, казак. Айренте булдымы? Ну, әлегә булганы юк. Халбы. Работаю на телевидении, на радио, и плюс к этому, также звезд башкирской эстрады приглашаю. Ну, как-то вот так вот. А у тебя РНТ был-то, нет? Ну, пока нет. Күп кенә йырсыларды үдемә кунакка сакырам эфирга. А РНТ буламы? Не, мин нетмәйм әллә. Хөрмәтле дуслар, 17 октябрь 21 сәгатьтә Ватанлар тапшыруында Рена РНТ булачак.